الحمد لله الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان الحمد لله الذي أكرمنا بصيام شهر رمضان الحمد لله الذي فرض علينا الصيام للتربية النفوس والأبدان والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معها القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Изге Рамазан аена безне ирештергән, яшәткән, Рамазан рузасы белән безне хөрмәтләгән һәм руза ибадәтен безгә фарыз кылган, бу ибадәт белән без җаннарыбызны, нәфесләребезне, калебләребезне, күңелләребезне, тәннәребезне тәрбия кылуыбыз өчен. Раббыбыз Аллаһга хамду сәналәребез, һәр күркә мактаулы углауларыбыз булсын. Аллаһы Тәгалә каршында нубуват, рисаләт, пәйгамбәрлек вазифасын хезмәтен үтәгән, олы дин аманәтен тапшырган, өммәтенең дөньяда, ахирәттә бәхет-сәгадәткә ирешүләре өчен нәсыйхәттә, үгеттә булган һәм Аллаһның кәламе литакулнуллаһи кәлимәтуллаһи һиял улия Аллаһның кәламе өстен булсын өчен чын көрәшүләр белән көрәшкән, аңа үлем ирешкәнгә кадәр. Аллаһның хак хабибе илчесе, сөеклүләрнең сөеклесе, табибул кулуб, калебләребезнең табибы, яралы, җәрәхәтле күңелләребезнең, йөрәкләребезнең дәвалаучысы, җаннарыбызның Киңәнече, шатлыгы, сөенече, күзләребезнең нуры, башларыбызның таҗы, кыямәт көнендә олы шәфаатчыбыз, Аллаһның хак хәбибе илчесе, сөеклеләрнең сөеклесе, бөтен пәйгамбәрләрнең солтаны, Расул Әкрам Мухаммед Мустафа саллаллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренә Хәер дуа сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән, калебләребезнең иң җылы урыннарыннан, күкрәк түрләребездән, хәер дуа сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсә иде. Шулай ук аңа иман китергән, аңа ышанган, аңа ярдәм иткән, аңның белән бергә булган җиңел һәм авыр сәгатьләрдә һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп индерелгән Коръәнгә ияргән һәм Раббыларына буйсынган, Раббыларына тәкъвалык кылган һәм дөньяның, ахирәтнең бәхет сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу тәгалә алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең әһл бәйтларына, хатын балаларына, онукаларына, Әсхабул кирам хәзрәтләренә, барча хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә яргән бәндәләргә дә хәер дуа сәламләребез, иң изге теләкләребез шушы мубарак җомга көнендә ирешсә иде. Шәһадәт гуаһлык таныклык кылам. Аллаһдан башка иләһ юк. Мәгъбуд бил хак юк. Хаклык белән ибадәт кылуга лаеклы иләһ юк. Раббыбыз бар, Раббыбыз бер, аның шәрике, тиңдәше, мисалы, охшашы юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, чынлыкта, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм, Ул Аллаһның колы, бәндәсе һәм Расуле пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе ирешсен. И Аллаһның коллары! И Аллаһның бәндәләре! Әүвәлән үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кыламын. Тәкъва булырга сезне өндимен. Аллаһның дусты булып яшәргә чакырамын. Аллаһга кол, сөекле пәйгамбәребезгә өммәт булып яшәргә тырышыгыз. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм мөбарәк китабы Коръән Азыймда боера, И иман китергән бәндәләр! Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, җан бирә күрмәгез, бу дөньядан аерыла күрмәгез, мусульман булмыйча. Аллаһ Раббул Изза хәзрәтләре үзенең дусты булып яшәвебезне насыйп әйләсен. Әгәр әҗәлләребез иреште икән, шул мизгелне, шул чакны, шул сәгатьләрне мусульман булып, үзенең гүзәл колы ни'мәл абд булып, Мухаммад алейһиссәламның лаеклы өммәте булып, бу фани дөньядан Раббыбызның рәхмәтләренә, ризалыгына, мәхәббәтенә кавышуыбызны җөмләбезгә муяссәр кылса иде Раббул Изза хәзрәтләре. Дин мөбиндә булган әзиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидул әйям, атна көннәрнең хуҗасы мөбарәк җомга көнедер. Коръән Кәримдә Суратул Җумуа бар, Җомга сүрәсе. Менә шул аят-и кәримәдә Аллаһ Раббул Изза өммәтле безгә бу ибадәтне фарыз кылды. Менә бу көне безне безгә фарыз иткән һәм нурлы йортта булган Бәйтуллаһ мәсҗиденә Раббыбыз безне туплады икән, шөкерләр булсын. Аллаһ Тәгалә бу көнне яшәтте икән, безнең өчен, сезнең өчен һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең барча өммәтенә мубарак кылсын. Аллаһ Раббул Изза бу ибадәтнең василәсе илә тасфиятул кулуб, калебләребезне сафландырып, Тәзкияту нәфс, нәфесләребезне пакълап, тәрбияту рух, рухларыбызны, җаннарыбызны тәрбия итеп һәм калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу тааля алейһи вә сәлләм хәзрәтләренең гүзәл әхлак сыйфатлары белән сыйфатландырып, аның руханиятыннан насыйплы булуыбызны муяссәр әйләсен һәм бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә ирештерсен. Ике атна арасында гөнаһлар бар. Шул гөнаһларга һәм өстәмә өч көнне гөнаһларыбызга бу ибадәтләр кәффарәт булса иде. Бүген безнең Рамазан шәриф аебызның соңгы җомга көне. Рамазан аебызның 24 көне 1439 һиҗри ел. Аллаһ Раббыбыз бу көннәрне мөбарәк әйләсен. Дин мөбиндә булган азиз кардәшләрем, Сөекле пәйгамбәребез Мухаммед алейхиссалам хәзрәтләре Рәҗәб аеның хиләлен, яңа туган аен күргәч, Раббысына дуа кыла иде һәм әйтә иде. Бу дуасы Имам Навави хәзрәтләренең Әзкар исемле муътабар китабында язылган. Сөекле пәйгамбәребез дуа кыла иде. Әхмәд ибн Хамбал хәзрәтләренең Муснад китабында да бу хадис шәриф бар. Сөекле пәйгамбәребез Рәҗәб аеның хиләлен күргәч дуа кыла иде. Аллаһумма барик лана фи Рәҗәб ва Шәбан ва баллигна Рамадан. Я Рабби, и Аллаһ, син безнең өчен Рәҗәб һәм Шәбан айларын мубарак ит. Бәрәкәтле кыл һәм шул ук хәер бәрәкәттә Рамазан аена яшәт. Шуның өчен Раббыбызга мактау булсын. Раббыбыз безне ирештерде бу мизгелләргә. Рамазан аена яшәтте. Шушы изге Рамазан ае ислам динендә, аның тарихында, Мухаммед саллаллаху алейхи ва сәлләмнең өммәтенең хаятында, тормышында мөһим урын тота. Чөнки бу айда Аллаһның китабы, Кәләмуллаһил кадим, мәңгелек сүзе Коръән Кәрим индерелде. Аллаһ Раббул Иззә әйтә, шушы мөбарәк китабында, әстәгыйзу билләһ, Шәһру Рамадан аллази унзиля фихил Куръан. Рамазан ае шундый мөбарәк ай. Ул айда Аллаһның китабы, китап иләһи, китап сәмави күктән индерелгән, Раббылары тарафыннан килгән китап Коръән индерелгән айдыр. Изге Рамазан аенда Азиз кардәшләрем, сөекле пәйгамбәребезнең бөек хезмәтләре, нубуватун, рисалатун хезмәтләре башлады, башланды. Валлаху я'ламу хайсу яҗ'алу рисалату. Аллаһ Тәгалә кая рисаләтне урнаштырырга, кемне пәйгамбәр итәргә беләдер. Әүвалин ва ахирин. Әүвәлге буыннардан башлап, кыямәт көненә кадәр киләчәк Кешелек дөньясы арасында Аллаһ Тәгалә иң сөеклесен, иң олугын, иң гүзәлен, иң мәхәббәтлесен, иң фазыйләтлесен, иң кадерлесен, зирвә анардан югарырак була алмый, Раббул Иззә хәзрәтләре азакка калдырды. Һәм шушы изге Рамазан аенда аны хөрмәтләде, аны пәйгамбәр итте. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам мәгълүм булганча 571 елны Җәзиратул Араб, Арабстанда, аның гарб, көнбатыш ягында, мубарак Мәккә шәһәрендә, кайсы ком сәхралары арасында урнашкан дөньяга килде. Үзенең вәләдәте белән бөтен аләмнәрне тәшриф кылды, хөрмәтләде. Менә 40 яшенә кадәр шул шәһәрдә яшәде. Һәм 40 яшендә аның хаятында яңа бер сахифә ачылды. Аллаһ Тәгалә тарафыннан пәйгамбәрлек килде. Ул вакытта пәйгамбәребез Җәбәле Нур, Нур тавында иде. Хира мәгарасында, тау кывышында иде. Тәфәккүр эчендә, уй эчендә. Менә Кәбәтулланы күрә иде шушы Хира мәгарасыннан. Шул вакытны Рамазан ае иде, кич иде, Кадер кичәсендә Җәбраил алейһиссәлам килеп, Коръәннең әүвәлге аятләрен укыды. Анарга вахи иләһи китерде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Икра бисми раббикәлләзи халак. Укы, юктан бар кылган Раббыңның исеме белән. Шушы Икра кәлимәсе белән Аллаһның китабы сөекле пәйгамбәребезнең пак, саф күңеленә, йөрәгенә индерелә башлады. Бу хәл 23 ел эчендә дәвам ителде. Ягъни пәйгамбәрлекнең дәвамы 23 ел. 13 ел Мәккәдә, 10 ел Мәдинәдә. Менә шул мөддәт эчендә Аллаһ Раббул Иззә сөекле пәйгамбәребезгә үзенең китабын индерде. Пәйгамбәрлек вазифасын сөекле пәйгамбәребез үтәде. Ваз кичмәде. Хезмәте авыр. Бер вакыт пәйгамбәребезнең дәдәсенә Абу Талибка Мәккә мөшрикләренең рәһбәрләре, җитәкчеләре килде. Һәм әйтте, син кардәшеңне бу эштән туктат, яңа дингә чакырудан. Әгәр мәксады мал булса, туплыбыз иң бай була арабызда. Әгәр дә аның мәксады хакимият, мөлк, власть, Арабстанның падишасы итеп таин кылабыз. Әгәр дә шөһрәт, хөрмәт, шараф, кадер, Кәбәтулланың ачкычларын кулына тоттырырбыз. Иң матур кызларыбызны бирербез. Хаста чирле икән, дәвалыбыз. Сөекле пәйгамбәребез нәрсә әйтте бу тәкъдимләргә? Дәдәм әйт аларга, әгәр минем уң кулыма кояшны, сул кулыма айны куйсалар, мин бу эшемнән ваз кичмин. Я Аллаһның әмерен җиренә иткезәм, ислам динен таратам, я бу юлда шәһид булып дөньядан китәрмен дип, ирләрчә раҗул булып җавап кайтарды. Менә шундый пәйгамбәрнең өммәте булуын онытмагыз, кардәшләрем. Без дә шундый булырга тиешле. Чөнки анардан үрнәк алырга кирәк. Ва лакад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана. Аллаһ Раббул Изза Ахзаб сүрәсенең 21 аяти кәримәсендә әйтә, Дөреслектә сезнең өчен Аллаһның Расуле Мухаммад алейһиссәламдә күркәм үрнәк күчергеч бар. Һәм безнең остазыбыз Шейх Аббас хәзрәт Шабан улы рахмәтуллаһи алейһ, Аллаһның рәхмәте булсын, Наввараллаһу кабраху, Аллаһ Раббыбыз каберләрен нурландырсын, шулай әйтә иде. Хаяту яуми асадин хайру мин хаяти ибни ава миати сана. Бер көн арыслан тормышы белән яшәү шакалның 100 ел өмереннән хәерлерәк. Аллаһ Раббул Иззадан изге Рамазан аенда, соңгы җомгасында үтенәбез, соралабыз, теләгебез шул. Аллаһның арысланы булып, бу җир йөзендә Аллаһның җирендә яшәү нигъмәтләрен һәр кайбызга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен. Менә пәйгамбәребезнең эше шул иде, авыр эш иде. Үз ватаныннан куылды, туганнарыннан авырлык күрде, әллә нинди имтиханнар узды. Ни өчен? Чөнки бу дөнья дәресханәс, имтихан дәресханәседер. Иза хаббаллаху кауман ибталахум. Аллаһ Тәгалә бер кавымга әгәр дә мәхәббәтен күрсәтә икән, сөя икән, аны имтихан аша үткәрә. Сөекле пәйгамбәребезнең имтиханы бик авыр иде. Өммәте өчен җанын фида кылды, гомерен фида кылды. Авырлык күрде, сугыш күрде, ачлык күрде. Ләкин артка дөнмәде. Куркмады. Аллаһ кушканча бу җир йөзендә яшәде һәм безгә бу китабын ирештерде. Менә бу хезмәтләре изге Рамазан аенда башланды. Шуның белән Рамазан ае кадерле. Һәм изге Рамазан аенда безнең өммәтебез ибада кадиме борынгы бер ибадәтне үти. Ул руза ибадәте. Аллаһ Раббул Иззә әйтә, Әстәгыйзу биллаһ, я әйюһәлләзина аману, кутиба алейкумус сиям, кәмә кутиба алләлләзина мин кабликум ләалләкум тәттәкун. Иман китергән бәндәләр, сезгә руза тоту фарыз кылынды. Сездән элек үткәннәргә, өммәтләргә, пәйгамбәрләргә фарыз кылынганы кебек, тәкъва булуыгыз өчен. Сөекле пәйгамбәребез 622 елны һиҗрәт кылды. Асыл ватанын калдырып, Мәдинә Мунәввәрәгә күченде. Шунда яңы бер җәмгыять, яңы бер дәүләткә нигез ташын салды һәм бөтен кешелек дөньясына яңы бер мәдәниятне, фазиләтләр мәдәниятен тәкъдим итте. Менә икенче ел иде, һиҗрәт, ел, һиҗрәтнең икенче елы иде. Шабан аеның соңгы көннәре, дүшәнбе көнендә Аллаһ Раббул Иззә һәм аңа, һәм аның өммәтенә безгә Рамазан рузасын фарыз кылды. Һәм бу ибадәтнең бик күп файдалары бар. Иң беренче нинди файдасы? Безнең рухыбызга, җаныбызга. Руза безне сабырлыкка өйрәтә. Тәкъвалыкка итә. Нәфесне тәрбия итәргә өйрәтә. Һәм рузаның иҗтимаи файдалары бар. Без өммәт икәнлегебезне һәр көн искә төшерәбез. Чөнки бу мәхәлләдә, бу нурлы Казан шәһәребездә, мөбарәк Татарстан җөмһүриятендә, азиз ватаныбызда, бөтен кешелек дөньясында, бөтен җир йөзендә Бае фәкыйре, ире хатыны, яше карты бу ибадәтне үтиләр. Бу ибадәт безне берләштерә. Димәк, руза, Рамазан ае иттифакка, иттихадка, дуслыкка, кардәшлеккә безне итәдер. Аллаһ Раббул Иззәтә инна һадихил умматакум уммата вахида ва ана раббукум фа'будун. Менә сезнең өммәтегез бер өммәттер. Мин сезнең Раббыгыз, миңа гына ибадәт кылыгыз. Бу ибадәт, руза ибадәте безне туплый, азиз кардәшләр. 1 миллиард 800 миллион инсан, адам балалары, уммәти Мухаммәди, Мухаммәд алейһиссәламнең өммәте. Менә Рамазан ае шундый хисләр, шундый тойгылар безнең йөрәкләребездә уята. Һәм мәрхәмәтле, шәфкатьле булабыз. Һәм, әлбәттә, тыйб җәһәтеннән дә, сәламәтлек ноктаи назарыннан бу ибадәткә карасак, аның файдасы, әлбәттә, бар. Һәм бу изге Рамазан аенда бер кичә бар, кайсы 1000 айдан хәерлерәк. Әйе, ул Кадер кичәсе. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламгә өммәтенең гомере күрсәтелде. Имам Малик хәзрәтләре Муатта китабында 40 ел шул китапны язды, 40 ел. Шул китабында иътикаф өлешендә язадыр. Риваятлар, аның риваятына күрә, сөекле пәйгамбәребезгә өммәтенең гомере күрсәтелде. Пәйгамбәребез башка өммәтләрнең гомерләренә нисбәтән карата аз сынды, кыска сынды. Чөнки имам Навави хәзрәтләренең Риязу Салихиндә дә бу хадис шәриф бар. Пәйгамбәребезнең өммәтенең гомере 60 белән 70 яшь арасында, ел арасында. Әлбәттә, бу кыскалыкта, кыска мөддәттә, кыска гомердә күп ибадәт кылып булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә лютф, рәхмәт күрсәтеп, аның өммәтенә шундый кичә бирде. Һәм имам Вахиди хәзрәтләре Әсбабул Нузул китабында да яза. Сөекле пәйгамбәребез Шамгун Гази хакында, Бәни Исраил Якуб балаларыннан шундый бер батыр кеше иде Шамгун Гази. Аллаһның коралын тотып, кылычны тотып, Аллаһ юлында 1000 ай җиһад кылды. Коралын янтыкка куймыйча һәм 1000 кичә ибадәт кылды. 83 ел 83 ел 83 ел 3 ай дәвамында. Һәм сахабалар да кызыктылар. Ләкин күңелләре сыныкты. Чөнки алай яшәп булмый бит. Андый өмерләр юк. Һәм Аллаһ Рабб һәм аларда белая зависть, ягъни көнләшү барлыкка килде. Өч төрле хасад бар. Бересе халәл, икесе харам. Менә халәле. Алар да теләделәр шулай ук Раббысына ибадәт кылып, һәр кайсы Аллаһның кәламе өстен булсын дип, Аллаһның каршында вазифаны үтәргә. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәт йөзеннән Кадер сүрәсен индерде. Һәм бу сүрәдә Раббыбыз әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Дөреслектә без аны, Коръәнне Кадер кичәсендә индердек. Хамим сүрәсенең әүвәлге аятларында Раббыбыз әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Хамим вәл китабил мубин инна анзалнаху фи ләйләти мубарака. Хамим бу хәрефнең мәгънәсен Аллаһ гына бала, белә. Сөекле пәйгамбәребез Рабб һәм Раббыбыз арасында бер сер. Вәл китабил мубин ачык мәгъналы китап белән, Коръән белән ант итәмен. Инна анзалнаху фи ләйләти мубарака. Дөреслектә без индердек аны, ягъни Аллаһның китабын, Коръәнне Кадер кичәсендә. Һәм Кадер кичәсендә шуны ачыктан-ачык Раббыбыз әйтә. Без аны Кадер кичәсендә индердек. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Кадер кичәсе нинди кичә икәнлеген сиңа нәрсә белдертте? Син аны каян аңладың, идрак кылдың? Ләйләтул кадри хайру мин әлфи шәһр. Кадер кичәсе мең айдан хәерлерәк, яхшырак. Тәнәззәлул мәләикәту вар-руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр. Ул кичәне җир йөзендә Аллаһның Ибадуллаһи мукрамун хөрмәтле куллары ва хуликатил мәләикәту мин нур сөекле пәйгамбәребез Имам Муслимның риваятендә бу хадис шәриф килә. Нурдан яратылган Аллаһның гүзәл куллары, фириштәләре төркем-төркем җир йөзенә инәләр. Һәм аларның башлыклары булган Аллаһга иң якын фириштә Рухул Амин, Рухул Кудус, Җибрил Аминуллаһ алейһиссәлам хәзрәтләре дә инә. Аллаһның әмерен үтәр өчен, Аллаһның рөхсәте белән. Һәм ул кичә сәламун һия хатта матлаил фәҗр. Таң атуга тике тыныч, сәламәт, сылу. Һәм сөекле пәйгамбәребез бу Кадер кичәсендә ибадәт кыла иде. Бигрәк тә Рамазан аеның соңгы 10 көнендә. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифен Абу Һурайра радыяллаһу анһу сахабалары Имам Бухариның риваятендә килә бу хадис шәриф. Шулай әйтте пәйгамбәребез бу хадистә. Мән кама ләйләтел кадр иманан ва ихтисабан гуфира ләһу ма тақаддама мин замби. Кем Аллаһга шанып, иман китереп, сәвапны Алладан өмет иткән хәлләрендә, Раббымның мөбарәк йөзен җәннәттә күрермен дип шул өмет белән Шундый максат белән Кадер кичәсен икамәт кылса, ибадәт белән җанландырса, намаз уку булсын, Коръән тилавәте булсын, зикруллаһ булсын, истигъфар булсын, сөекле пәйгамбәребезгә салават булсын, гыйлем өйрәтү өйрәнү булсын, аны белән җанландырды икән, ул кешенең гомерендә үткән гөнаһлары ярлыканыр. Һәм Аиша анабыз бу сүзләрне ишеткәч әйтте, И Аллаһның Расуле, әгәр, әгәр Кадер кичәсе нинди кичә икәнлеген мин белсәм, нинди дуада булыйм, нәрсә Раббымнан теләп әтием? Сөекле пәйгамбәребез әйтте, Я Аиша, и Аиша, и сөеклем, Кули әйт, Аллаһумма иннәкә афуун тухиббул афва фа'фу анни. И Аллаһ, дөреслектә син афу итүчесен, гөнаһларны кичерә торган, ярлыкый торган Раббым. Афулыкны, афун дигән афулыкны сөясен, яратасың, мәхәббәт кыласың, дус күрәсен. Фа'фу анни, мине дә афу ит. Сөекле пәйгамбәребез Аиша анабызга әйтсә дә, бу хөкем бөтен өммәтебезгә интишар була, ирешә. Шул дуада булырга кирәк. Һәм бу кичәне фириштәләр ни өчен инәләр? Аллаһның әмерен җиренә еткезер өчен. Алар эзлиләр җир йөзендә Аллаһның мәшриге белән мәгърибе арасында. Бармы изге куллары, кайсы бу кичәне җанландыралар ибадәт белән, зикр белән, Коръән уку белән, сөекле пәйгамбәребезгә салават әйтү белән, тәһаҗҗудлар белән, истигъфарлар белән. Әгәр тапсалар, килеп шуларга Алладан сәлам ирештерәләр. Һәм шулай ук дуа кылалар. Я Рабби, шул бәндәңнең гөнаһларын кичер, рәхмәтләреңне ирештер. Һәм кыямәт көнендә бу ибадәтләр хакында шәһадәт, гуаһлык, таныклык бирерләр. Һәм аның өстенә шәфаат кылырлар. Аллаһ Тәгалә бу фириштәләрнең шәфаатларын кабул итәр. Дин мобинда булган азиз кардәшләрем, Рамазан аеның бүген 24 нче көне. Әйяма мәгъдудат Аллаһ Тәгалә санаулы көннәрдә, отсчитанные дни, Рамазан рузасы безгә фарыз кылынды. Ничек ул айның көннәре санаулы икән, безнең гомеребез дә санаулы. Рамазан үтеп бара, гомеребез дә үтеп бара. Бу безгә ибрәт булсын. Аллаһ Раббул Изза хәзрәтләре бу изге Рамазан аеның бәрәкәтен Омеребезнең, тормышыбызның калган көннәренә дә ирештерсен. Чөнки сөекле пәйгамбәребезнең бер хадис шәрифендә менә шундый бер файдалы сүз бар. Ләү я'ләмул ибад ма фи Рамадан, ләтәмәннәт уммәти ән тәкуна кулле сәнә Рамадан. Әгәр бәндәләр, әгәр кешеләр Рамазанның кадерен, фазиләтен, маһиятен, эчтәлеген, файдасын аңлый торган, белә торган булса иделәр, минем өммәтем бөтен ел дәвамында, бөтен елның Рамазан булуын теләр иде. Аллаһ Тәгалә безнең өмерләребезне дә бу Рамазан ае кебек кылсын. Һәм һәр кичәбезне дә Кадер кичәсе кебек кылсын. Һәр кичәне Кадер дип бел, һәр килгәнне Хизер дип бел, картларыбыз әйтә. Ни өчен Аллаһ Тәгалә яшерде? Чөнки кеше ибадәт кылсын, гөнаһлардан саклансын, ибадәтен камилләштерсен, тутырсын, төгәл итеп кылсын. Һәм бу эш аның күңеленә, хаятына көндәлек бер адәт, орыф дип сеңсен. Аллаһ Раббул Иззә бу нигъмәтләрдән, бу фазыйләтләрдән безне аермасын. Без яши торган нурлы Казан шәһәребезгә кайсында үз вакытында 1000 мәсҗид иде. Казан бистәсендә 450 мәсҗид иде. 8 манаралы хан мәсҗиде без иде Казан Кремлендә. Кол Шәриф мәчете иде. Менә ислам дине дәүләт дине иде бу җирләрдә, чөнки монда султаннарыбыз, ханнарыбыз яши торган җир. Ислам дине кичә генә монда килмәде. Асырлар дәвамында монда иде. Аллаһ Тәгалә бу шәһәребезгә дә тагын нур индерсен, я Рабби. Яши торган мөбарәк Татарстан җөмһүриятендә, кайсы Казан ханлыгының Алтын Урда җирләрендә урнашкан, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт, Тәбәрәк исемләре хакы хөрмәтендә бәрәкәт индерсен. Азиз ватаныбызга иззәт бирсен һәм ислам дөньясына Аллаһ Раббул Иззә, иттифак, иттихад, мәхәббәт, ухуват, кардәшлекне насыйп итсен. Үзенең рәхмәтеннән аермасын. Һәм Раббыбыз бу мубарак мәсҗидкә янә дә нур ирештерсен. Бу мәсҗидтә бездән элек ибадәт итә иделәр Алимҗан Баруди хәзрәтләре, шундый олы алимларыбыз. Аллаһ Тәгалә бу алимларыбызның да рухларын шат кылсын. Җаннарын тынычландырсын, безнең бу ибадәтләребездән, дуаларыбыздан хәбәрдар итсен, шадыман кылсын, хәбәрләрен бирсен һәм шатландырсын. Һәм бу изгеләрнең юлларыннан Раббыбыз милләтебезне, өммәтебезне тайпылдырмасын. Ва акулю каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум.